Мөсимнең һәр урамында диярлек асфальт юллар, шулык вакытта тигез юллар шоферларга тизлекне арттыру мөмкинлеген дә бирә. Шуларны исәпкә алып, юлларда иминлекне тәэмин итү максатыннан Мөсим ишендәге юлларда 11 дәнә ясалма калкулык урнаштырылды, икесенә ремонт ясалды. Юл транспорт хәрәкәтләре булып тора. Консеквенра быел җирлегебездә балалардан юл транспорт хәрәкәтләре булмады. Кич чыкканда хәзер караңгылар тиз төшә, шундый вакыт, шуңа киемнәренә кайтаргыч элементлар токтысыннар иде. Яктылык кайтаргыч элементлар токтысыннар иде. Мөсим һәм Сорман районнары буенча юл иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе җитәкчесе Алсу Сиддикова районда яңартылган юл билгеләренең балалар өчен мөһим булуын ассызыклады. 25 октябрьдән республика күләмендә көзге каникуллар исем астында профилактик чара игълан ителде. Аның кысаларында да күп төрле чаралар үткәреләчәк. Инспекторлар мәктәпләргә чыгачаклар, балалар бакчаларына әңгәмәләр үткәрәчәкләр, ата-аналар җыелышларында катнашачаклар. Юл йөрү кагыйдәләрен без һәр даим балаларга сөйләп торабыз, исләренә төшерәбез. Сыйныф сәгатьләре үткәрелә, төрле чаралар үткәрелә. Әти-әниләр җыелышларында да бу теманы һәр даим күтәреп торабыз. Чөнки бу иң мөһим чараларның берсе, сөйләшүләрнең берсе, балаларга инде ул көндәлек әйтеп торсаң да файдага гына. Район башлыгы Альберт Хуҗин һәм район башкарма комитеты җитәкчесе Ирек Салихҗанов җирлегебездә башкарылган юл эшләренә детальле анализ ясады. Җирлегебездә яңа урамнар барлыкка килә. Искергән һәм тузган юл билгеләрен алыштыру буенча да эш алып барыла. Быел гына да яңа урамнарга 54 юл билгесе урнаштырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөсим телевидениесе.